Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студия Алина Валиева, исәнмесез? Авырып терелгәч, табиблар белән элемтәдә. Коронавирус белән авырган шәһәрдәшләр башкаларга ярдәм итү өчен кан плазмасы тапшыра. Компьютерны олыгайгач үзләштерүнең уңай яклары бар. Пенсионер шәһәрдәшебез бөтен Россия буенча компьютер белүен сынап көмеш призер булды. Татарстанда коронавирус инфекциясы йоқтыруның 33 яңа очрагы ачыкланган. Пандемия башланганнан бирле республикада 5248 авыру очрагы теркәлгән. Шулда барлыгы 780 кеше COVID-19 белән зарарланган, шуларның 3-се узган тәүлектә. 138 кеше медицина күзәтү астында, шуларның 105-е элемтә нәтиҗәсендә инфекция йоктырган. Күзәтү срогы тәмамлануга һәм авыруның билгеләре булмауга бәйле рәвештә 6237 кеше күзәтүдән төшерелгән. Теманы дәвам итеп, коронавирус белән бәйле авырган шәһәрдәшләребез кан плазмасын тапшыра башлады. Плазмада коронавирус инфекциясы белән авыручыларны дәвалауда ярдәм итәчәк матдәләр бар. Донор булырга теләүчеләр билгеле критерийларга туры килергә тиеш. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез материалында. COVID-19-га каршы плазма әзерләү белән кан үзәге июнь аеннан бирле шөгыльләнә. Бүгенге көндә сәламәтләнгән донорлар саны 25. Алар ярдәмендә белгечләр 35 доза әзерләгән. Алар кемнеңдер гомерен саклап калырга мөмкин. Часть доз уже были выданы. Это в БСМП, инфекционная больница, 14 доз были выданы. Ну, еще у нас в наличии имеется 21 доза, которая по требованию лечебных учреждений всегда может быть выдана и пойдет на переливание. Урта яки уртача авыр формада ширләгән кешеләр плазма тапшырырга мөмкин, чөнки аларның организмында кирәкле матдәләр күп була. Моннан тыш, кеше COVID-19-га 2 тапкыр тискәре тест бирергә, сәламәтләнгәннән соң 2 атна узарга тиеш. Плазманы тапшыруга рөхсәт ителгән исемлекне республиканың баш инфекционисты тутыра. В зависимости от состояния своего здоровья, если они хорошо себя чувствуют и если они могут перенести эту процедуру, приходят к нам на заготовку антиковидной плазмы. Все остальные противопоказания для таких доноров, так же, как и для всех остальных, то есть если у него есть какие-то серьезные хронические заболевания, особенно такие, как СПИД, сифилис, гепатиты, конечно, такие люди не могут быть донорами ни антиковидной плазмы, ни какой-то другой плазмы или крови. Кагыйдә буларак, COVID-19-дан сәламәтләнгән кешеләрнең кан плазмасы вирустан яхшы дәвалау эффекты бирә, әмма ул файдасыз булган сирәк очракларда була. Медиклар сүзләренә караганда, барысы да индивидуаль, кеше организмына һәм авыруның стадиясына бәйле. Кан күп кенә башка авырулардан дәвалауда да кулланыла, әмма эпидситуациягә бәйле рәвештә донорлар саны 30%-ка кимегән. Көн саен кан тапшыру өчен үзәккә 80-гә якын донор килә. Донорлар саны арткан саен кеше гомерләрен коткаруга мөмкинлекләр дә арта. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Сергей Кищенко, Яңалыклар. Шоулы эшмәкәрләре дезинфекция өчен субсидиялар алачак. Шоулда 492 кеше һәм урта эшмәкәрлек субъекты коронавирусны профилактикалау буенча чаралар үткәрү өчен бер тапкыр бушлай түләү алу өчен гариза тапшырган. 3 көн эчендә әлеге субсидияны алырга мөмкин булган барлык эшкуарларның 28% гариза биргән инде. Субсидия кеше һәм урта бизнес вәкилләренә, шулай ук социаль юнәлештә коммерцияле булмаган оешмаларга бирелә. Аның күләме 15 мең сумны тәшкил итә. Ялланган хезмәткәрләр булганда һәр кешегә 6500 сум исәпләнә. Программа 15 июльдән 15 августка кадәр гамәлгә ашырыла һәм Россия Федерациясе хөкүмәтенең карары белән регламентлана. Шәһәрдә балалар катнашында аварияләр саны кимегән. Бу хакта юл хәрәкәте иминлеге буенча комиссия утырышында Чаллы ЮХИДИ бүлеге башлыгы Ради Кадиков хәбәр итте. 2020 елның 1-6 ае дәвамында Чаллы юлларында 16 яшькә кадәрге балалар катнашында 26 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. 2019 елның шул ук чорында алар 39 булган. Моннан тыш, Ради Кадиков Чаллыда камерлар ярты ел эчендә 225 меңнән артык тизлек режимын бозу очрагын теркәгәне турында сөйләде. Шулай ук бу чорда шәһәрдә 209 юл транспорт һәлакәте теркәлгән, аларда 8 кеше һәлак булган. ЮХИДИ башлыгы юл транспорт һәлакәтләре күп булган яңа урын турында да сөйләде. Бу Шлюзовая һәм Бакчачылык урамнары киселеше. Июнь аенда биредә 2 авария булган, аларда 3 кеше үлгән. В ходе обследования данного участка дороги на соответствие требованиям нормативных документов установлено, что недостатком транспортно-эксплуатационного состояния дороги является отсутствие освещения и нарушение в применении дорожных знаков и разметки. А именно, не обеспечивается видимость дорожного знака, эти знаки затенены ветками деревьев. Поставьте знак, поставите ИДН, потом уже кронировать и освещение. Ладно, поругаются, что, понятно, ИДН без освещения ставить нельзя.
Лучше пускай поругают за то, что ИДН без освещения, чем мы опять будем потом думать, почему мы растем по смертности. Шәһәр мәгариф идарәсе башлыгы Рөстәм Хуҗин мәктәп укучылары белән булган юл транспорт һәлакәтләренең барлык очраклары да хукук бузуларны профилактикалау буенча штаб утырышларында тикшерелүен белдерде. Балалар катнашында һәр авария буенча мәгълүмат мәгариф учреждениесенә бара, тәрбия эшләре буенча директор урынбасары, сыйныф җитәкчесе, өстәмә инструктажлар һәм лекциялар үткәрәләр. Чалу буенча Ичке эшләр идарәсе башлыгы Надир Закиров юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузучы балаларның ата-аналарын штрафка тартырга тәкъдим итте. Чалуда 6 ай эчендә ата-аналарга карата балаларны тиешенчә тәрбияләмәгән өчен 21 кетмә төзелгән. Чаллы шәһәр суды тарафыннан Чаллы шәһәре прокуроры гаризасы буенча күзәтү тәгәрмәче җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятеннән гражданлык эше каралды. Гражданлык эше билгесез затлар идарәсе мәнфәгатьләрендә күңел ачу аттракционын үз белдеге белән төзү, үз белдегең белән корылманы сүтү һәм җир кишәрлеген беренче халәткә китерү күчемсез милек объектына милек хукукын теркәүне законсыз дип тану турында җаваплылыгы шикләнгән җәмгыятькә карата каралды. Исегезгә төшерәбез, эшне карау 2019 елның августында башланды. Гражданлык тикшерүе барышында аттракционның техник торышын исәпкә алып, мондый төрдәге объектларга куелган мәҗбүри таләпләргә һәм стандартларга туры килү-килмәү турындагы сораулар куелды. Нәтиҗәдә Чаллы шәһәренең Җиңү паркында урнашкан күзәтү тәгәрмәче күңел ачу аттракционын эксплуатацияләү гражданнарның гомеренә һәм сәламәтлегенә куркыныч тудырмыймы икәнлеге тикшерелде. Эш буенча хәлләрне тулаем бәяләп, суд Чаллы шәһәре прокуроры гаризасын канәгатьләндерүдән баш тарткан. Карар кабул иткәндә суд экспертиза нәтиҗәләреннән чыгып, күңел ачу аттракционын төзү мәҗбүри таләпләрне исәпкә алып гамәлгә ашырылды һәм гражданнарның гомеренә һәм сәламәтлегенә куркыныч тудырмый дигән нәтиҗә чыгарды. Шәһәрдәшебез Россия пенсионерлары арасында компьютерны яхшы белүче Ирина Чернобровкина 10-нчы бөтен Россия чемпионаты призеры исеменә лаек булды. Ярышлар Россия пенсионерлары берлеге тарафыннан оештырыла. Анда бөтен илдән 7400-дән артык өлкән буын вәкилләре катнашты. Конкурсның финалы 9 июльдә үтте. Шәһәрдәшебез мактаулы 2нче урынны яулады. Пенсионерлар арасында компьютер белеме буенча бөтен Россия чемпионаты ул дөньяда өлкән буын вәкилләре арасында иң ире компьютер ярышлары. Бәйге 2011 елдан бирле үткәрелә. Конкурста 60 яшьтән өлкән ир-атлар һәм 55-тән өлкән хатын-кызлар катнаша ала. Быел чемпионат беренче тапкыр коронавирус пандемиясе белән бәйле рәвештә онлайн режимда узды. Мы все делали в онлайн-режиме. У нас обучение даже в онлайн-режим полностью перешло, именно компьютерная грамотность. Вообще стартовало, всего было зарегистрировано в чемпионате 7400 участников, это со всей России. Ирина Чернобровкина яшь катнашучы буларак чыгыш ясады. Чөнки ул 3нче буын институтында беренче ел гына шөгыльләнә. Бәйгенең шәһәр этабында җиңеп, ул региональ этапта призлы урын алды. Аннан соң бөтен Россия чемпионатында Татарстан командасына эләкте. Заданий было 3. Первое – это поиск задания по сайту Пенсионного фонда России, затем поиск в Яндексе и информационная безопасность. И все это в ограниченное время. Ну да, достаточно были задания такие сложные, не сказать, что это было вот очень легко. И каверзные вопросы были, которые можно было ответить и так вот. Шәхси зачетта шәһәрдәшебез Мәскәү өлкәсе катнашучысына 1,8 балга гына калышып, көмеш призер исемен яулады. Татарстан Республика җыелма командасы командалар беренчелегендә Россиянең 69 төбәге һәм дөньяның 15 иле арасында 6нчы урынны яулады. Тулы өлкәсе пенсионерлары җиңүче булды. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Бу сезгә ишрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. У вас есть уникальный шанс выгодно инвестировать денежные средства в недвижимость, купив земельный участок в коттеджном поселке Гренландия. Коттеджный поселок находится вблизи национального парка Нижняя Кама. Реализовано более 20% земельных участков. Телефоны офиса продаж 8 965 609 28 28. Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО АП «Надежность» проводит неразрушающий контроль сварных соединений радиографическим, ультразвуковым, магнитным, капиллярным методами, а также испытание прочности бетона. Телефон 70 76 20. Продается теплый бокс под производство, автосервис и прочие назначения. Площадь 552 квадратных метра. Все коммуникации. Автодорога номер 1. Район поселок Сидоровка.